Окташтагы менимче бик сорау белән куллана торган, халыкның сорау белән куллана торган оешма дигән инде безнең эш сәгатьләре шул көндезге 12-дән кичке 6-га хәтле кертәбез, 7-гә хәтле журналлар. Халык бик яратып киләләр инде. Менә бу әле пандемия вакытыннан соң, эшләмәй торганнан соң, иң беренче шимбә көнне ир-атларны кертәбез. Бер 6 кеше генә килде. Хатын-кызларыбыз шәмбе көнне килә. Бер 16 хатын-кыз, 2 бала килделәр. Беренче пандемиядан соң беренче мунчага инде. Халык сорай, бик яратып керәләр. Кирәк дип әйтәсем килә. Мунчаның эшләүе кирәк инде. Халык өчен дә пандемия чоры дип бөтен саклык чараларында кулланырга тырышабыз. Барсында бөтен җирлекләрне, эшлекләрне шул антисептик ниләр белән, хлораминнар белән җыештырып чыгабыз инде. Халык канәгать, алай зарланышулар булмады инде монысы. Бик сорайлар. Халык сораган бар кирәк әйберләрне җитештереп торабыз, алып китереп торабыз инде. Кайнарсылар бар, бариклар бик яхшы эшләй, яраталар. Мин канәгать диярем, халык безнең өчен, безнең тарафтан халык канәгать кала инде. Рәхмәт, исәнмесез дип керәләр, рәхмәт әйтеп чыгып китәләр. Канәгать алар һәр вакытта. Зарларын алып әйткәннәр инде.